бала менән иң тәү һөйләшкән тел безнең туган телдә булырга тиеш. Туган өндә булырга тиеш. Кайһыр атай-әсәләр без өйдә һөйләшәбез ул. Аның укуы урыс мәктәбендә булһа да, без өйдә һөйләшәбез һәм телебезне онытмайбыз ди. Ләкин өйдә һөйләшү, әгәр дә баланы без туган телдә укытмайбыз икән, туган телдә әдәби әсәрләр укымайбыз икән, өйдә һөйләшү безнең бик ярлы гына телдә бара. Аны хатта яртыһы икенче тел кушылып китә, урыс теле кушылып китә. Һәм менә был телде ярландыру без үзебезнең күңелде ярландыруга бәрабәр. Моңһу җыр тыңлаган һымак. Сәй исәңме? Исәм. Итмәгең бармы? Бар. Һәм башка менә шундай дежур һүзләр менән генә үтеп китә. Тел бит искитмәле бай. Бигрәк тә менә мин үземнең туган телемдә башкорт телен бик һәйбәт беләм дип әйтһәм дә, мин аның фақат яртыһына гына иямендер. Гаҗәп бай безнең телебез. Һәм ошо телде ни тиклем күбрәк беләбез, ни тиклем уның хутын ныграк татыбыз, шул тиклем безнең күңелдәребез байый һәм үзара ана шул мин әйтеп үткән күңелдәрне бәйләп торган нур безнең төрләнә, җайгыр төсенә әйләнә һәм без күңелебез белән, рухыбыз белән бик бай кешегә әйләнәбез һәм туганлык җептәре ныграк бәйле була. Без хатта кайчакта күз алдына ла килтермәйбез, әйтәйек, дөньяда безнең 6000-гә якын тел икән, 6000-гә якын милләт икән. Шул милли телләрне арасыннан берәү һаумыһыгыз дип кенә әйтһен, безнең колак карып итеп кала. Безнең күңел капыл шул якка әйләнә. Безнең күҙебез һаумыһыгыз дигән кешене эзләй башлай. Был нимә? Был ана шул үзебезнең туган өнде ишетү, күңелебез шул туган үнгә безнең каршы җавап бирә. Безнең бер шагыйрьбез әйткән, үлеп барган сакта, әгәр мен туган телемдә һөйләшү ишетһәм, мен шунда капыл терелеп китәсәкмен дигән. Менә ул ысынлап та шулай. Шуга, хөрмәтле атай-әсәләр, туган телдең әһәмиятен аңлау өчен, уның фақат туган өн икәнен аңларга һәм үзегез һынап карайбыз дисәгез, менә яңа туган балага, сабыйга өндәшеп карагыз. Иң тәүдә үзебезнең туган телдә өндәшеп карагыз. Һәм ят телдә иркәләп карагыз. Туган телдә өндәшкән сакта сабый елмаеп ятасак. Ят телдә ниндәй генә һүзләр әйтеп иркәләһәң дә, сабыйда бер ниндәй дә тәэсир итү булмаячак.